тәмле, тормыш матур, үсеп килә сабыйлар. Кечкенә куллары белән бит очларын назлыйлар. Гаилә учаклар кайнар, янда якыннар булса, нинди бәхет улы кызы әти дип әйтеп торса. Улларыбыз, кызларыбыз язмышның зур бүләге. Алар безгә киләчәктә яшәешнең терәге. Гаилә учаклар кайнар, янда якыннар булса, нинди бәхет улы кызы әти дип әйтеп торса. Гаилә учаклар кайнар, янда якыннар булса, нинди бәхет улы кызы әти дип әйтеп торса. Сөйгәннәргә рәхмәтле без, яратып сөеп яшик. Кадерләре